16 гасырда нигез салынган бу авыл халкы элегелектән үк башлыча игенчелек, терлекчелектән тыш, умартачылык, такта яру, балташы һәм кирпеч сугу кебек эшләр белән кәсеп иткән. Авылның исеменә килгәндә, аның ике версиясе бар. Авылда ичкүл булган дип әйтәләр. Һәм ичкүл янында кәкре кайын булган, кайыннар үсеп утырган. Менә шунда килеп туктаганнар бер төркем инде кешеләр да. Ну, алар үгез белән килгәннәр, үгез җигеп. Ул үгезне менә шул кайын янына туарып куйганнар. Туаргач инде үгез шунда кайын янына яткан. Менә избатларына менә кәкре кайын, кәкре кайыннан кәкреле дип шуна исем кушканнар бер версиясе. Икенче версиясе инде безнең бабайлар сугышчылар булганнар. Инде менә алар тау ягына килгәннәр, менә алар җәяләр белән сугышып биргәннәр. У инде безнеңчә әйткәндә мишәрчә да шул кәкре уклар белән сугышып, менә шуннан кәкре дип кәкреле исем кушканнар. Иске Кәкерле райондагы иң зур авылларның берсе. Узган гасырның 70-нче елларында биредә 3000 га якын кеше гомер иткән. Без укыган вакытны, бу инде 70-нче елларны авылда 750 хуҗалык бар иде. Мәктәптә 1200 бала укый иде. Беренче класста, икенче класста, üçüncü класста дүртәр класс бала укый иде. Моннан берничә еллык Кәкерлеләр авылның тарихы, аның кешеләре турында саллы гына китапта чыгарганнар. Шунысы мәгълүм, бу авыл халкы элегелектән үк динле һәм укымышлы булган. Мәчетләре янында мәдрәсәләр дә эшләп торган. Бабайларыбыз сөйләве буенча, бездә инде революция кадәрге елларны инде авылыбызда 5 мәчет эшләп килгән. Шушы 5 мәчеттә инде укыганнар бабайларыбыз, әлхәмдүлилләh, менә шушы чорга кадәр безгә китереп җиткезделәр алар. Динебезне саклап калдылар, әлхәмдүлилләh, инде генә авыр вакытлар булмасын. Безнең авылыбызда азан өзелмәде. 1998 елда ачылган Самат мәчете имам хатибы Илһам хәзрәт сүзләренә караганда, әлеге мәчетне төзүдә Кәкерлеләргә шушы авылда туып үскән Әгъзам Гыбайдуллин гаиләсе, аның туганнары зур ярдәм күрсәткән. Әйткәнемчә, бүген авылда 3 мәчет эшләп тора. Һәр мәчетнең үз исеме бар. Иң беренчесе Нур Фасих исемле. Ә менә монсын аны үз акчасына салдырган Миңнулла Мөхитов исеме белән Миңнулла мәчете дип атаганнар. Бу минем абыем төзеткән мәчет. Алар Камчаткада эшләгән вакытта капитан корабль була ул. Корабльләре шундый океанда штурм геләгә. Шул штурмда икәү балалары татарлар Ходай Тәгаләдән сырыйлар. Нәзер итеп Кырбан белән исән калсак мәчет салдырам дип. Шул эшен эшли 2006 елда абый кайтып Кырбаннарын үткәреп, нәзерен тамам үтәп калдырды. Мөхитовлар нәселеннән булган Абдулла үзе дә кем әйтмешли авылда төшеп калганнардан түгел. Ул зак еллар хуҗалыкта төзелеш эшләре белән шөгыльләнгән. Бүген игенчелек белән кәсеп итә. Кәкерледә әле дә аның кулы аша узган байтак су саклагычлар, күперләр авыл халкына хезмәт итә. Бу күпер иң проблемлы күпер иде. Моның җирдән биеклеге 7 метр. Монда даже случайлар булды, аварияларда булгалады. Моннан бер канда әйләнер өчен Унар километр әйләнеп йөрергә кирәк. Кайчандыр Кәкерледә туып үсеп, бүген читтә яшәүче авылдашлар да туган якларын онытмыйлар. Җай чыкканда ярдәм кулы сузарга тырышалар. Менә бу плотинаны салуда да Ульяновскида гомер итүче. Ул чакта зур төзелеш оешмасын җитәкләгән Шәфиq Имаддинов ярдәм итә. Балчык вакытта колхозга кайтучы техника менән узалмыйдыр иде. Яңгыр булды. Куна аны шоферлар алып кайткан материалларын саклап куналар инде бу әкәмәт иде инде. Бу минем иң беренче эшкә кергән башлаган эшем. Ну, алар ярдәме белән бөтенлек трубасын, цементын, арматурын Шәфиq абый булышты. Иршат абый Самирханов әйтүенчә, хәзер биредә балык кайнап тора. Безнең тирә-күрше районнардан да балыкка киләләр. Бик әйбәт урыннар. Балыклар күп. Ульяновский яган хәлдә килеп тоталар. Татарстанның көньяк-көнбатышына урнашкан Чүпрәле районын урман, күлләргә, елгаларга бай булмаган район дип әйтсәләр дә, районның башка авылларынан аермалы буларак Иске Кәкерле авылы мондый күлләргә, ягъни плотинларга бик бай. Кәкерленең үзендә генә дә 3 шундый плотины бар. Тагын шунысын да әйтергә кирәк. Нәкъ Татарстанның Чүпрәле, Буа районнары, Чуашстанның Шымыршы районнары аша агучы Карлы елгасы да нәкъ менә шушы күлдән шушы урыннан башланып китә дә икән инде. Тагын берничә елдан Иске Кәкерле балыклы һәм мул сулы гына түгел, калын урманлы да булыр әле. Бу язгы көннәрдә авыл янәшәсендә генә 100 гектарлы мәйданда урман утырта башлаганнар. Аның менә урыны бик әйбәт. Үзенең урнашуы белән ул, үзенең менә теге рельефы белән бу җир гомумән мин әйтер идем, урман утырту өчен
бик матур җир. Менә Ходай ясын безгә сезнең белән бер 10 елдан менә шу урынга Аланда килеп, утырырга. менә шуның аланында утырып, яшь чакларны искә алырга Ходай насыйп итсен. Татарстанның Чүпрәле районыннан Рамис Сафин татарлар.